Синең менән генә бәхетле мин булдым. Үзем гаеплеләр яңгыз торып калдым. Бу төнен тагы күккә мин караем. Йондызлар хәтерләтә һине һылау каем. Була бит иң көсле мөхәббәт, беренсе йөрәкләрнең янып йөрүләре, һөюләре, беренсе аерылышкандагылар күз яшьләре, беренсе нишләп кенә ул хаклай алмадык безнең мөхәббәтте, безнең мөхәббәтте. Һавала самолет эзләре югалды. Уйламанык шул без, һуңгы очрашуыбыз булды. Була бит иң көсле мөхәббәт, беренсе йөрәкләрнең янып йөрүләре, һөюләре, беренсе аерылышкандагылар күз яшьләре, беренсе нишләп кенә ул хаклай алмадык безнең мөхәббәтте, безнең мөхәббәтте. Yıllar ötті, hamon da ағынам һине. Була бит иң көсле мөхәббәт, беренсе йөрәкләрнең янып йөрүләре, һөюләре, беренсе аерылышкандагылар күз яшьләре.